Сәлем шаяннарым. Ниһаят эфирда җырлы селфи тапшыруы. Тагын сезнең тавышларыгызны ишетәбез, яңа матур җырлар өйрәнәбез. Киттек! Беләсезме, безнең тапшыру башка миллионлаган медиа контент арасыннан нәрсәсе белән аерылып тора. Безнең тамашачы белән ниндидер диалог барлыкка килә. Без сезнең тавышларны ишетәбез һәм рәхәт тә соң сезнең тавышларны ишетү. Безнең тырышып тапшыру әзерләүләребез юкка китми дигән сүз. Рәхмәт сезгә, дуслар, шулай катнашып барганыгыз өчен. Менә үткән тапшыруда да сезнең һәм безнең тырышлыгыбыз белән нинди матур клип килеп чыкты. Ләкин анысы мөһим түгел. Иң мөһиме сезнең яңа җырны өйрәнүегез. Әйдәгез әле шул клипны бергәләп искә алыйк. Урамда матур язгы көннәр, кояш та хәйләкәр, өйдә утырганнарны урамга дәшеп тора. Ничек бер урында утырып булсын ди инде. Ә менә шундый тик тормаслар өчен шуны әйтә алам. Безнең тапшыруыбызны сайтыбызда да карый аласыз. Һәм анда башка мөһим мәгълүматлар да бар. Без сезгә өйдә көне буена Шаян ТВ карап утырыгыз димибез. Дөнья матур, дөнья киң. Менә безнең тапшыруыбызны карап бетерегез дә, ул кыска гына булса да бик файдалы тапшыру. Ә инде аннары дусларыгыз белән урамга, спорт белән шөгыльләнергә, әби-бабайга кунакка барырга, яисә башка эшләр белән шөгыльләнергә мөмкин. Хәрәкәттә бәрәкәт диләр бит. Ә инде безнең тапшыруыбызга видеоларыгызны теләсә кайсы җирдә төшерергә мөмкин. Өйдә генә түгел, хәтта урамда да. Урамда бит шундый матур һава торышы. Менә дигән шәп кадрлар чыгарга мөмкин. Ни дисәгез дә, теләгән кеше барысында булдыра ала. Димәк, акланырга сәбәп юк. Өлгермәдем, яисә вакыт юк, һәм башкалар. Сезнең өчен безнең тапшыруыбызның дуслары махсус видеолар яздырып җибәрәләр. Сезнең видеоларыгызны карау алар өчен бик рәхәт булыр дип уйлыйм. Димәк, үткән тапшырудагы биремне искә төшерәбез. Җырлы селфи өчен яңа бирем. И туган тел, и матур тел.
әткәм, әнекәмнең теле. Dünyada күп нәрсә белдем, син туган тел аркылы. Dünyada күп нәрсә белдем, син туган тел аркылы. Нәкъ менә бу җырга сездән видеоларны карый башларбыз. Бирем авыр түгел иде һәм видеоларга күз салсак, сез бу биремне җиренә җиткереп үтәгәнсез. Алдан ук әфәрин сезгә. Әйдәгез катнашучыларга күчик. Димәк, беренче катнашучы. Икенче катнашучы. Üçüncü катнашучы. Әйтәләр, яз мәхәббәт фасылы дип. Җырга мәхәббәт турында сүз бармады микән? Минемчә, күп кенә җырлар нәкъ менә яз көне язылгандыр. Чөнки хисләр ташкыны, әллә кайлардан эчке энергия барлыгы килә, ә инде кемдер гашыйк булып, шул сөйгән ярын яулап алыйм дип язарга мөмкин. Ләкин сөйгән ярыңны безгә видео җибәреп тә яулап алып була дип уйлыйм мин. Сөйгән ярыгыз әлбәттә Шаян ТВ-ны караган очракта. Бушлай киңәш бирәм. Шулай ерактанрак башласаң, нәтиҗәсе әйбәтрәк була. Баштан ук сезнең видеоны Шаян ТВ-да күреп ала, аннары сез аңа багышлап шигырь язасыз, ә аннары очрашуга чакырасыз. Ләкин буларның барысында эшләр өчен кыю булырга кирәк. Кызлар җебекләрне яратмыйлар. Димәк, әйдәгез хәзер кыю катнашучыларыбыздан торган клипны карап алыйк.
Менә нинди матур уртак иҗат җимеше килеп чыккан. Күңелләр күтәрелеп китте. Катнашучылар, әгәр дә сез хәзер экран каршында утырасыз икән, сезгә афәрин диясе килә. Киләчәктә дә бу кыюлыгыгызны югалтмагыз һәм талантыгызны үстерә барыгыз. Ә хәзер бүгенге тапшыруны карап, илһамланып утыручылар игътибарына бездән яңа бирем. Sözüm kubula kuregeçteleri bilene Kuregençi sözüm kubula kuregeçteleri bilene Dağla dağla dağlı bügülüp dıra Dağla dağla dağlı bügülüp dıra Dağın bir küresek ile üze gözelip dıra Dağın bir küresek ile üze gözelip dıra Bir tek işe yarar idim Şu direkte sinemamda bir tek işe yarar idim Dağlı bügülüp dıra Dağla dağla dağlı bügülüp dıra Bir gene minut senden şığamı diyip sıra Bir gene minut senden şığamı diyip sıra Bir gene minut senden Инде барлык мөһим йолалар да үтәлде. Видеоларыгызны безгә менә бу адреска җибәрә аласыз. Шулай ук безне Instagram филтерендә карап барыгыз, лайклар куегыз. Без моны бик яратабыз. Ә бүгенгә сау булыгыз.